Исәнесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа Гасыр телерадио компаниясендә татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Әдиятуллина булармын. Бүген безнең программада. Замананың нинди генә җилләре иссә дә ишекләрен япмаган Димитровград мәчетенә 125 ел. Алиев Хөснетдин дигән кешенең ордына була, ул үзенең участогын выделять итә, и тиз арада менә шул мәчет салына. Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасына 30 ел. Татар тарихына рухыбызна бишеге булып кирип калыр дип уйлыйм. Кәрим Тинчурин театрында премьера. Төмән өлкәсендә Рамазан айы. Алла бер саллат тәгалә бурычларны кабул итсен. Ялда көндә дә безгә шундый татар халыгы, үрнәк халыгы дип күрсәтергә мөмкинлек бирсен. Атна буе Рамазан айы алдыннан чатыр урнаштыру буенча төзелеш эшләре барды. Волонтерлар ураза тотучыларга уңайлы булсын дип, идәннәрне җәеп, җылылыкта керткәннәр. Чатырны Бәрәкәт хәйрия фонды тәкъдим иткән. Калганын мәхәллә кешеләре үз өстенә алган. Это все складывается как, то есть братья на месяц какое-то оборудование предоставляют просто в безвозмездную аренду на месяц. Те же вулканы для отопления там и, допустим, пиломатериал. Әмінә азык-төлек чыгымнары быел 50%-ка арткан дип сөйләде Вилдан Абдулов. Біздің менен иде чатыр ясалған, ол чатырда шулай әзірленіп, менә безнеке ауыл халқы бергә өстәлләр әзерлейбез, намаз, ифтар. Кіріп аңлата, инде килгән кешеләргә аңлатабыз, ифтар алдыннан да әзрәк сөйләп алабыз анда. Ни өчен менә рүзә тотабыз. Хәйрия фонды ярдәме белән Төмән өлкәсенең 15 мәчетендә һәр көнне күмәк ифтарлар оештырыла. Bir saatlik iftar aldığından dersler ballarga biriyor, onlarını konkurs arqılı öğretiyor. Biz onlarga özümüzün Kurban Bayramında, Urazа Bayramında evet motor edip gülekler veririz. Allah bir sallat Teala buraları kabul etsin. Yalda günde de bizge şunday tatar halığı, örnek halığı da gösterge mümkünçilik bulsun. Төмән шәһәренең татар мәдәнияте үзәгендә Амаль инструменталь ансамбль башкаруында борынгы дини җырлар, бәйтләр һәм мөнәҗәтләр яңгырый. Рамазан аенда Себер ханлыгы Ислам күңелдә һәм иҗатта дигән конкурста җиңүчеләрне бүләклиләр. Катнашучылар Себер ханлыгы ислам тарихын рәсем, шамаилләрдә чагылдырганнар. Нигъматулла Хаҗи Сәйдуков исемдәге Йымбай тарихи мәчетен чигеп эшләгәннәр. Безнеке поллар Төмән улысыныңкы катнашканнар ул конкурста. Без аңлаттык. Безнеке Сибир татар поллар. Аларның арасында урыс поллар да бар. Алар безнеке тарихыбызны беләтләр. Без аны аңлаттык. Ул безнеке тарих белән алар кызыксынатлар янты. Татар мәдәнияте үзәгенең икенче катында бәйет һәм мөнәҗәтләр тыңлап ифтарга әзерләнәләр. Без бергә яшьләр оешмасы активистлары өстәл әзерли. Татар, гаилә пати, шаян кичәләрдән яшьләр рухи дини темага күчте. Безнең күп кеше намазлар укыйлар, ураза тоталар, но канесе, конечно, әле аңа йетмәгән. Шуңа кара без ифтарлар үткәреп кешене үзебезгә түгел Аллага якын иткәли итәбез. Бераз булса да иман керсә аларга безгә бик зур шат була инде. Кояш баю белән ифтарлар татар җәмәгатьчелеген мул табын артында берләштерә. Кунаклар белем ала, яңа планнар һәм уртак проектлар турында фикер алыша. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Борынгы Сембер Ульяновск өлкәсенең татарлар күпләп яши торган шәһәр, авыл районнарында 19 гасырда салынган байтак кына мәчетләр бар. Дөрес, Совет хакимияте елларында аларның манараларын кисеп, мәчетләрне башка максатларда файдалансалар да, аларның биналары бүгенге көнгә чаклы сакланган.
Әміне төбәкнең Карсун һәм Барыш районнарындағы 2 мәчет илдән нинди вазгыять булса да һәм замананың нинди генә җилләре исә дә ишекләрен япмаган. Элеккеге Мәләкәс хәзерге Димитровград шәһәрендәге тарихи мәчетне Сембер байлары Алиевлар 1897 елда салдылар. Шушы көннәрдә генә шәһәрнең татар җәмәгатьчелеге әлеге мәчетнең 125 еллыгын билгеләп узды. Борынгы мәчет тарихы һәм ондагы тантаналар турында Рамис Сафин сөйләр. Хәзерге Ульяновск өлкәсенең икенче зур шәһәре Димитровградта бүген 20 меңгә якын татар гомер итә. 19 гасыр азагында аларның саны 100гә дә җитмәгән. Шулай да мәчет төзергә рөхсәт алалар. Билгеле, аларга бу эштә шул чорның байлары бер туган Хәсән һәм Хөснетдин Алиевлар ярдәм итә. 1896 елны рөхсәт алгач, бына бу урында Алиев Хөснетдин дигән кешенең урыны була, шул үзенең участогын выделять итә, и тиз арада менә шул мәчет салына. Мәчет салынгач инде озак еллар буена, почти 1937 елларга Хәтлек Атаулла хәзрәт дигән имам вазифаларын алып бара. Димитровград шәһәре музеенда әлеге мәчеткә кагылышлы берничә фоторәсем, байтак кына документларда сакланып калган. Это письма промышленников меликесских, прежде всего Хасяна и Хуснеддина Алиевых с просьбой о передаче общества Меликесов земель. Это их усадебные места, которые принадлежали им. В 1995 на улице Большой не разрешили строительство мечети, в 1996 повторили, и только спустя 10 лет, в 1996 наконец было получено разрешение на строительство мечети. Мәчетнең 125 еллыгына багышланган чараларга Казаннан Алиевларның нәсел җебен дәвам итүче Эдуард Хайруллин да кайткан иде. Ул бабайлары салдырган әлеге мәчеттә генә түгел, ә Молловка бистәсендә аларның хәзер ташланды хәлдәге току фабрикалары биналарын һәм Ульяновск шәһәре Федерация урамындагы әби бабайлары яшәгән йортларында карады. Когда ты заходишь в этот дом и понимаешь, что какие-то твои люди, которые связаны с тобой нитями, которые казались незримыми, и вдруг ты ощущаешь эту связь времен, ген, рода, и как-то все складывается. И вот я даже кусочки обоев разных времен и дранку даже там, отломил себе кусочек. Какие там огромные потолки, какие там площади, лепнина. И я понимаю, что люди строили на века, и что вкладывали и душу, и деньги. Илебездә 30-нчы еллардагы эзәрлекләүләр, халык дошманнарын фаш итү Мәләкәс мәчетендә читләтеп узмый. Атаулла хәзрәтне кулга алалар, аннан соң инде аның мәзин азанчы диелгән Мәләкә битендә мәзин бегән битендә мәзин дибез. Ибраһим хәзрәтне һәм инде Ахмед Сафа хәзрәтне эшесендә кулга алып аталар. 1940 елда өлкә башкарма комитеты мөселманнар мәчеттән баш тарту сәбәпле дигән ялган уйдырма белән аны башта склад, аннары урта мәктәп, ә соңрак сәнгать мәктәбе итеп файдалануга бирәләр. Бында узганда исебез китә, ни икән мәчетне булай туры басмаган икән, кыекша баскан бу зданиене, потому что моның битендә михрабы да юк иде, манарасы да мәчетнең юк иде. Бик күп түрәләрнең ишекләрен кагып, байтак хатлар яза торгач, 1992 елның 3 апрелендә мәчет татарларга кайтарыла. Ул чырлар турында шул вакытта шәһәр мэры булып эшләгән Владимир Паршин булай дип искә ала. Было непросто, когда я пришел, в администрацию города, главой города. В этом здании размещалась музыкальная школа. Довольно влиятельные работники руководства города, которые мне даже говорили, Владимир Алексеевич, ты еще не очень опытен, в административных делах, не делай глупостей. Нинди генә каршылыклар, колак артында пышылдаучылар булса да, ул чакта мин дөрес карар кабул иттем ди Владимир Алексеевич. Бүген мәчет тулы бер комплекс булып халыкка хезмәт итә. 2 катлы бинада намазлар алып барыла, никахлар укыла, ислам дине буенча 4 еллык курсларда эшли. 4 ел буена специально безнең учебный план белән инде 4 ел укыгач, дәрденә битендә каждыйна кем бетергән шаһадәтнамә язып торабыз. Атна сайын якшәмбе көнне битендә балаларны укытабыз, тоже 20 бала укый, ислам динен нигезләрен укытабыз. Шулай инде гарәп телендән бөтен фик буенча да намаз укы буенча бөтенсенә үзләреннән укытабыз. Зак еллар буе гадәт катлаулы чорларда мәчеттә имам һәм мәзин булып эшләгән кан кардәшләребезнең исемнәре бүген мәчет диварындагы мәрмәр такталарда саклана.
Сәгидулла Әхмәтшинең әтисе Гафиятуллага 60-80 елларда шәһәрдә имам вазифаларын башкара. Ләкин бу мәчетнең кабат татарларга кайтарылуын күрергә аңа насыйп булмый. Әти күрсәтә, менә бу безнең мәчет, бу мәчет ачылыр әле Аллаһ теләсә дия иде. Әйе, бу мәчет әле манаралы була, бу мәчет муллалы була, бу мәчет бабайлары дини кешеләр була дигән сүзләр оныташагым юк. Аллага шөкер, бүгенге буында узган гасырда яшәгән, динебезне саклауда тырышлык куйган имамнарны онытмый. Бүгенге имам Ильяс хәзрәт алар турында истәлекләр җыеп, фотолар туплап, китап чыгару турында да хыяллана. Мәчет юбилеенда да милли тарихыбызны саклау, шәхесләребезне зурлау хакында байтак сүзләр әйтелде. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасына 30 ел. Татар тарихына ул рухыбызны бишеге булып кереп калыр дип уйлыйм. Кәрим Тинчурин театрында премьера. Рәссам тормышка инде күзгә баша карап яши. Рәсемнәр шундый Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасына 30 ел. 1992 елны Бөтен дөнья татар конгрессы барлыкка килгәндә, Ак калфак оешмасының рәисе итеп депутат, журналист, Татарстан ССР-ның атказанган мәдәният хезмәткәре Роза Тофетулова билгеләнә. Ул янына милләте өчен янып торган кызларны җыя. Гөрләп эш башлана. Шул кызлар бүген инде өлкән яшьтәге ханымнар Бөтен дөнья татар конгрессына җыелды. Очрашу мизгелләре Лесена Садретдинова видео язмасында. Эх, башлысы иде яңадан, ак биләүдән, иң гөнаһсыз чактан, аппак сөттән, аппак каеннардан, ак ефәк шәл белән, ак калфакта. Менә шулай Лена Шагыйрҗан 1992 елны махсус Ак калфак оешмасы өчен язылган шигырь белән башланып китте әлеге чара. Аны Татарстан Республикасының халык артисты Луара Шакирҗан сөйләде. Исән булса, Лена апа үзе җиткерер иде аны дип моңсуланып та алды ул. Лена Шакирҗан шулай ук Ак калфак оешмасының шишмә башында торган шәхес бит. Һәркем үз эшен үзе булдырганча, үзенең кулыннан килгәнчә тырышып эшләп ятса, шушы инде сеңлем безнең бәхет. Хатын-кызларның бердәм булу дип, ул теге булай торып кулга кул күтәрешеп, урам буйлап җырлап җөреп генлектә генә түгел бердәм. Ул һәркем үзенең эшен бер максатка юнәлдереп, бер кыйбланы тотып алып баруындадыр дип уйлыйм. Менә сезнең эшегез дә шуңа хезмәт итә. Минем шигыремдә, минем әнә сеңлем Зөмәрәнең укытучы булып эшләүе, сеңлем Луара сеңлемнең сәхнәләргә чыгып шигырьләр укуында милләт турында, менә булар бөтенесе дә шул безнең бердәмлегебез. Мин шуңа бик горурланам. Аллаһы Тәгалә һәрберегезгә дә саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете, тынычлык, эшләрегездә шушылай һәр вакытта да hürmetli bulun, dərəcəli bulun, asırlarga китә торган хезмәтләрегез булса иде. Әлеге очрашуга Бөтен дөнья татар конгрессының беренче җитәкчесе дә чакырылы иде. Чөнки нәкъ менә конгресс белән бергә башланган дулкын бүген дә кулга кул тотынып эшли. Кичәгесе ул үткән, бүгенгесе дәвам итә. Киләчәк нинди була? Киләчәктә сездән тора, хатын-кызлардан тора. Әгәр дә безнең дәвамыбыз, балаларыбыз, оныкларыбыз татар булып өлгерәләр икән, шушы рәвештә яшиләр икән, һәм үзләренең дә балаларына, оныкларына үзебезнең шушы варисларыбызны тапшыралар икән, ул вакытта безнең милләтебез мәңгелек була. Ул безнең ничек итеп янган кигәннәрнең шаһиты дип әйтергә туры килә инде. Һәм аның кайчак берничә сүзе җитәдер. Кызлар, сез моны эшли аласыз, сез булдыра аласыз. Нинди идея белән кирсәң дә, аның еллары да шулай туры килде. Бу 90-нчы еллар башы. Һәркем үзенең милләте өчен нидер эшләргә тырышадыр. Без менә шушындый рухта башладык. Һәм Ак калфак миңа калса татар тарихына ул рухыбызны
бишеге булып кіріп алыр дип уйлыйм. Сүз дә юк. Ул инде беренче көннәреннән үк татар хатын-кызларын күркәм гамәлләргә өндәүче. Милләтебез алдына килеп баскан күп кенә авыр да, катлаулы да мәсьәләләрне шише алырдай оешмага әверелде. Фән, тарих, мәгърифәт, сәнгать, әхлак, гореф-гадәт барысын да үз эченә ала ул. Бүгенге Ак калфакның нәкъ менә шушы шигәре. Тарихыбызны барлау, тарихыбызны аңлау, гореф-гадәтләребезгә кайту. Чөнки biz dünyаны, milletni үзгәртә алмыйбыз гореф-гадәткә кайтмыйча. Күп вакыт әйтәләр, гореф-гадәткә генә кагылып, гореф-гадәт. Әгәр дә гореф-гадәт үтәлми икән, безнең җәмгыятьтә тәртип булмаячак. Гореф-гадәт үтәлгәндә генә гражданлык браклары, кешенең яшәеше үзгәрә, әти-әнигә хөрмәт арта, һәм инде без үзебезнең милләтебезнең җанын кире кайтарабыз. Шуңа күрә менә безгә гореф-гадәтләрне кайтарырга кирәк. Һәм шул юнәлештә без эшне ныклап алып барабыз да. Инде Ак калфак оешмасы 2 елга бер тапкыр форум, җыен, 4 елга бер тапкыр съезд корылтай уздыра. Бу 2021 елда узган 6-нчы татар хатын-кызлары җыенында төшерелгән кадрлар. Бөтен дөньядан Ак калфаклылар Казанга җыелган. Шул вакыт эчендә төрле илләр, төбәкләрдә 2600-дән артык бүлек-бүлекчәләре барлыкка килгән. Киләсе 2023 елда Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасының 3-нче корылтайы узачак. Иң беренчеләр булып башлап җибәреп, байракны күтәреп, бүгенге хәтле бергә бару, ул хактан да исән-имин булып, ул зур бәхет. Безнең арабызда әлбәттә флагман булды Роза Рахматулловна. Чөнки ул иҗтимагый сәяси яктан аның әзерлеге бөтенебезгә дә караганда да югары дәрәҗәдә. Анда искиткеч зур лидерлык потенциалы бар иде. Менә ул безне җыйды. Язгы сирил шәшәк аткаш, сирил үзәсен билә, сирил шәшәкләрен үзеп, сиңа бирәсен билә. Оешманың ветераннарын зурлау дәвам итә. Монда килгәннәр барысы да татар халкының затлы ул кызлары. Ак калфак оешмасында хезмәт куеп, милләт үсешенә керткән тырышлыкларын искә алып, аларны бүләкләделәр. 1996 елны 15 мең халык Казан су буендагы мәйданга җыелып, хөррият һәйкәлен ачты. Адресыдыр. Шунда Имен илдә имен хезмәт азат хатын хөррият, шәшәк атсын безнең милләт илаһият хөррият дигән сүзләр яңгырады. Менә безгә шул атмосфера җитми. Балаларыбызны шәхес итеп тәрбияләргә тиеш. Куллык психологиясеннән һәм мискинлектән арындырырга. Менә безнең максатыбыз шул. Бүтән эшләгән гамәлләребез шуңа юнәлдерелергә тиеш. Һәммәгездә исән сау булып, бергә шулай тагын очрашырга насыйп булсын. Бик күркәм рәхәт очрашу җыр-моң белән тәмамланды. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында премьера. Биредә Илгиз Зәйниевның Мәдинә спектаклен тәкъдим иттеләр. Автор аны гыйбрәтле хәл дип атаган. Тамашачылар намус, сыгынах, мәхәббәт һәм хыянәт төшенчәләре турында уйлана. Спектакль 18 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Ни өчен шулай? Эльвира Хөснетдинова белеште. Халык премьерага агыла гаҗәп түгел. Мәдинә татар театрында шашкын дәртнең фаҗигагә китерүенә багышланган беренче спектакль. Автор һәм режиссер Илгиз Зәйниев, композитор Илмир Низамов. Бу тандем куелышның уңышлы булачагына шик калдырмый. Мәдинә белән Җәүдәт бер-берсен ярата, тик егет башкага өйләнә, үзара мөнәсәбәтләрен туктатмыйлар. Мәхәббәтме бу, бәйлелекме? Бәлки азгынлыктыр.
Әсәргә яш чикләве 18+ дип куелган. Тик билдән түбән күренешләр юк, шунсыз да аңлашыла. Әйтик, берсендә зина кылуны алма аша күрсәттеләр. Кызыл төстәге декорацияләр дә шул рольне үти. Кыргый дәрт һәм шашкын мәхәббәт. Татар театры өчен яңа темалар. Элегрәк кенә сөйләгәннәр, советлар заманында андый әйберләр булмаган, балаларны партия тудырган дип. Алай була алмый, бу безнең тормышыбыз. Ләкин ул алай каты әйтелмәгән. Начарлык турында сөйләгән вакытта да мәчетләрдә безнең вагыз әйтәләр. Вагыз әйткән вакытта ниндидер бер начар хәлне әйтеп узалар башта. Булган хәлне әйтеп узалар һәм ул булмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк мөселманнарга, гомумән кешегә. Нишләп без үзебезнең театрда, үзебезнең тамашачыларыбызга шушы вагызны театр теленнән, артистлар теленнән әйттерә алмыйбыз. Ул бит яхшырак барып җитәчәк. Җәүдәтнең хатыны Галия шибәр, горур, тик бәхетсез хатын. Гөлназ Дәүмәтова моны тулысынча ачып салды. Гомумән, монда бәхетле кеше бармы соң? Кайбер тамашачы спектакльдә үзен танырга мөмкин. Әсәр нигезендә тормышта да очрый торган вакыйгалар. Андый ялгышлар эшләмәсеннәр иде. Әгәр дә нидер ялгышлык эшләсәң дә, аны бик әйбәтләп уйларга кирәк, дәвам итмәсен өчен. Әлеге спектакльне караган кешеләр үзләренә гыйбрәт табып, үзләре аңларлар, кем монда тискәре образ, кем яхшы образ дип инде үзләренә. Әлбәттә инде безнең бигрәк тә безнең милләттә ул стереотиплар бик көчле. Бу очракта бәлки хәтта стереотиплар җимереләр дә. Гизгазин Нурыч белән эшләү бик рәхәт булды. Ул үзе режиссер да, үзе автор да булгач, теге бик үк килешеп бетмәгән мизгелләрне әйдәгез үзгәртәбез диде. Автор мин үзем бит, әллә кая мөрәҗәгать итәсе юк, әллә кемне сорыйсы юк, әйдәгез үзгәртәбез дип, ул шунда ук кайбер өлешләрен, күп түгел әлбәттә, кайбер өлешләрен үзгәртеп тә бардык. Каршылыклы героиня, каршылыклы кеше бик хисле, дәртле, һөнәре буенча да рәссам, иҗат кешесе. Бик эмоциональ, хисчән, бәлки менә шушы эмоциональ ягы белән без аның белән ошаганбыздыр да хәтта. Мәдинә әсәре борынгы грек мифы, Медея нигезендә иҗат ителгән. Сюжеты бер уйлаганда гади сыман, ләкин көтелмәгән вакыйгалар, кискен борылышлар белән баетылган. Мин кияүнең геройның әтисен, әгәр дә ки мин финалда кермәсәм, бәлки бу фаҗига килеп тә чыкмаган булыр иде. Мин үземнең круым белән шушы фаҗиганы китереп чыгарам дип әйтергә була. Психологик яктан көчле һәм шул ук вакытта авыр спектакль, музыкасы да, сюжеты, актерларның уйнавы 1 секундка да игътибарны читкә юнәлтергә ирек бирми. Спектакль ахыргача киеренке халәттә тута. Монда әсәрнең ак шигырь белән язылуы да үз өлешен кертә. Бер генә сүзне дә ишетмичә калырга ярамый. Монда бит инде сүзеңне онытсаң, ничек тә ялгап китәсең, теге прозада бит инде сүзеңне оныттың икән, үз сүзең белән ялгап китә аласың, монда андый мөмкинлек юк, әмма дә ләкин менә өйрәнә башлагач, ул үзеннән үзе. Ул шундый җайлы гына өйрәнелде, ул теге шигъри формада икәне дә онытылды. Тинчурин театрында Илгиз Зәйниев моңарчы да бер спектакль куйган иде инде. Киләчәктә дә бергә эшләү турында сөйләшүләр бара. Ә Мәдинә премьерасы бик уңышлы үтте. Киләсе спектакльне 20 апрельдә карарга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Тапшыруыбызны Роберт Миңнуллин шигырь юллары белән төгәллибез. Асыл сүзләреңне туган телем биреп торчы миңа аз гына. Бөтенләйгә түгел, вакытлыча, тик җитәрлек гомер азагыма. Синнән алган һәрбер сүземне мин күз карасы кебек саклар идем. Ул сүзләрнең затлыларын сайлап, дуга итеп кенә ятлар идем. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.